Куш умарта бу инде күп кешегә нирәк, ятрак әйбер. Менә монда ике умарта дидек бит инде, менә монда бүленгән, менә бу ягыннан бер оя, бу ягында бер оя. Бу үзе 26 рамлы, болай сыешлы, ни. Менә бу капчыклары кайбер умартачылар әйтерләр, бу капчыкны нишләп Марсель болай калын итеп куйдың дип. Эссе вакытта бу капчыкның калын булуы умарталар өчен файдалы. Бу икенче төрле термос булып тора. Чөнки калай түбә, умартачы кыза, шуның өчен бу артык кызмасын өчен бу наоборот э, э, капчыклар кирәк. Әйдә менә хәзер менә без бу умартаның бер э, ягындагысын карыйк. Монда ике төрле безнең ике семья дидек бит, моның берсе Бик яхшы эшли торган, ана бик яхшы эшли. Мин моны Алла бирсә, бүген, бүген булмаса иртәгә кушам инде хәзер, чөнки табыш вакыты җитте бит. Кортларның самый нитә торган эшләү сезоны ачык вакыты җитте. Шуңа күрә менә менә состояниесен генә ачып карыйм тагын. Хәзер кортлар ничек эшли? Менә ананың ничек эшләгәнен генә карыйм да, серкә ничек сибелә. Менә нормально, бу яшь ана. Әле өченче көн генә куйган идем мине кәрәзләрне. Тоже менә яңа кәрәзләрне ясаганнар. Менә все тәртип. Менә әле бу ана өлгермәгән моңа сибергә, уже ясап куйганнар, әзер. Значит, моның хуты бар бу яктагы умартаның әле моның эшләсә мөмкинлеге бар. Менә моны арттан алып бер рамны гына карыйбыз. Хәзер боларның бал запаслары ниләре ничек икән. Хәзер ул таба менә. Менә монда тоже серкә белән тулган, чыгасы кортлар чыккан. Не бал күрәсезме, менә монда бал уже э, калын-калын итеп бал төшә башлаган, менә күрәсезме? Якын менә монда уже бал төшкән инде. Э, хайран җыйганнар. Менә бу якта тагын, значит, бал табышы, бал кайта башлаган. Так, бу тәртиптә бу ягын, Алла бирсә, иртәгә монысын кушалхар бу ягын ачып карыйбыз. Алар ничә ята? Менә бу ягын ачып карыйбыз. Кортлар тыныч, менә спокойный, значит, эшләргә эш килми дә. Эшләргә, эшләргә эш бар кортларга. Мин менә нәрсәне ахырына хәтле ачып бетердем. Нәрсә белән бүленгәнен генә күрсәтерем дигән идем. Менә, менә уже монда, менә, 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 менә фанер белән генә бүлеп куелган. Менә, менә, монда ике ана эшли, менә, менә ныгытып, әйбәтләп кортлар бер-берсенә мешәйтмәслек итеп ябып куясың да, все, кортлар умартаның берсеннән берсенә күчкән япкан вакытта бик җайлы ысул. Мин моны элегрәк азапландым, корпус куя. Әгәр дә инде шушы килеш калдырам, икесе дә әйбәт умарта дип әйтәсез икән инде, пожалуйста, шундый итеп көйләдем мин аны. Моның икесенә дә корпус күтәреп була. Әгәр дә берсе ягына гына корпус күтәреп куям икән, монысы корпус күтәрелеп түгел икән, монысына да өстенә генә капкачын ябарлык итеп буш корпусны куеп торам. Аңлашылгандыр инде бу. Менә тагын моның бер менә уртадан гына бер ананың ничек эшләгәнен генә күтәреп карыйм да. Менә бу инде күренеп тора. Яшь ана субханалла бер тиен инде яшәй икәнен дә калдырмыйча, моны әйбәтләп тутырып куйган менә монда. Күрәсезме? Бөтен яшәйке тутырык, моннан Алла бирсә, субханалла, кортлар чыгачак. Бүтәннәрен алып тормыйм, бу әйбәт. Значит, бик яхшы ана эшли. Көннең булса, көннең әйбәт булуы кирәк тә инде. Умарта кортларының исән сау булулары кирәк.